Көзге якта бал кортларының инде кышка әзерлек чоры ниндидер бер талгын агымга күчкән вакыты дип әйтәләр. Шулай. Хәзер инде алар кышка әзерләнәләр. Көзләр бик матур килде. Быел, Аллага шөкер, әле сентябрьдә дә нектар җыйдылар. Хәзер инде әкренләп кышлату чорына барабыз. Һәр умарталыкны, һәр баш оя дип әйтәбез бит, һәр берсен җентекләп үзегез барлап барасызмы? Үзем генә түгел инде, хәзер Аллага шөкер багалар үсеп битте. Малай, кыз бергә. Алар фақат менә әти-әнидән күчкән, инде нишәнче буын умарташлар булганга күрә кызыксынып киттеләрме, әллә үзләренең тартылулары идеме бу? Ну бу сорауга мин җавап бирә алмыйм, үзләреннән сорарга кирәк. Мин үзем сезнең фикерегезчә? Мин үзем әти-әнидән, әби-бабайдан калган ди белән киттем. Без 7нче буын умартачы, Иш бабайның умарталыгын беләм. Кайсы урында менә аларның землянка урыннары тора ишелгән. Әтинең апасы күрсәтеп калдырган менә монда. Баха бабайныкы дип шуннан бал ташыдым дип, кәен тәчилек белән инде бал ташып ганы урыннарны да карарбыз. Ул урыннарны бүгенге көндә ул урыннар белән мин сөенеп горурланып йөрим. 7-8 буын умартачылар нәсел нәсәбәсе белән күрешү, аралашу, капка төбендәге әңгәмәләр, күл буендагы сөйләшүләр белән генә шикләнә алмый. Алтын кәрәздәй төгәл итеп, бер-берсенә береккән Зариповлар дәвамчыларының һәр оясы өлге булырлык. Тапшыруның беренче өлешендә гаилә өчен кадерле тарихи ядкәрләр белән танышып, мәхәббәткә күз кыссак, икенче өлешендә барысы өчен дә тугрылык һәм яратуга тоташучы һөнәр, умартачылыкның тормыш фәлсәфәсендә үрелгән юлын күзәтербез. Шушы юлларны жыл дәвамында ничә тапкыр урыйсыз? Монысына катлаулы сорау. Шулай. Ел дәвамында кемдә беренче мәртәбә. Бу урында инде менә минем әти белән әни эшләделәр. Әле минем әтинең бабай инде, әтинең әтисе бабай 80 яшендә, ул вакытта миңа 7-8 яшь, бабайга 80 яшь. Мин әти-әнигә атка утырып менә идем. Бабай җәяү менә иде, иде эшләр беткәч, менеп булыша иде әти белән әнигә 80 яшендә. Искитмәле манзара, менә монда үзе бер ярым утрау. 2004-тән үземә алып, фермер булып, яңа баштан эшләп җибәрдем мин тагын. Мондагы йорт, мондагы һәр умарталык, һәр тактаның кадерен беләсез инде сез үз кулыгыз белән эшләнгәч. Шулай инде беренче булып инде менә бу иске йортны авылдан кирип салдык. Башта шунда торып инде. Бәләкәй генә авыл баласы булгач аңлашыла, һәр эшкә, һәр шөгыльгә ул инде ата-бабадан кул арасына кирип 3-4 яшьләрдә үк өйрәнә башлыйсың. Сезнең очракта менә шушы төзелеш эшендә бит инде аны белергә кирәк. Йортны салып куярга да әле кадак булса да калырга өйрәнергә кирәк башта. Ну, авыл балалар инде һәрберсе Аллага шөкер инде бабай белән, әти бабай белән үстегендә. Бабайның бик зур тәрбиясе тиде инде. Шул тәрбиядә үскәч инде безгә инде авыл эше авырлыклар юк. 70 төрле һөнәр беләсезме? Әллә 71 дә бармы? Мактану өчен дип сорамыйм, монысы безгә менә тамашачыларга да мәгълүмат өчен. Насыр әйтә алмыйм инде. Санаганым юк. Бу бит инде ата-бабадан кан белән күчкән һөнәр сезгә. Аллага шөкер, улым малайда шунда укып, Алла бирсә авылга кайтты, менә умарталыкта эшли. Бөтен эшкә үзе теләп укырга барды, сельхоз академияга. Һәрберсенең кандадыр инде. Газиз, шушы умарталыкның сукмакларын ничә яшьтә таптый башладың? Мин үземне кайчан хәтерли башлаганнан бирле инде шушы умарталыкта 5-6 яшьләрдә монда идем инде, уже 7-10 яшьләрдә эшләй башладым инде. Умарталар белән эшләгәндә иң яратканы нәрсә синең өчен? Иң яратканым миңа бала аерту инде. Күбрәк тегене, урожай алу дип әйтәм инде. Уңышны күрү. Уңышны күрү, я. Сен бит инде хәзер шушы авыл хуҗалыгы юнәлешендә укыгансың. Нәкъ менә шушы өлкәгә дип авылда төпләнерсең микән? Әллә шәһәрдә яшәп кенә, кайтып килеп кенә йөрсең микән? Ну, минем күңелем инде шул авылга тарта инде, күбрәк авылда эшләргә, авылда яшәргә күбрәк теләк бар иде инде. Менә шушы умарталык кырыннан
тирән елга бара һәм елга агымын үзе килеп бара. Тормыш иткәндә бит ул елга агымы кебек үзеңне килеп бетереп булмый кайвакыт. Менә шушы агымнарны киләү авыл җирендә яшәүче ир-ат өчен ничек бара бүген? Ең беренчесе гаиләдән инде. Гаиләдә тыныч булса, гаиләне миннән тыл дип атыйм мин һәр вакытта да. Әгәр дә гаиләдә тыныч булса, тылда тыныч булса, эштә авырлыклар күренмәй. Аннары үзеңне яратып эшләгән эшең, менә бу шушы умарталык эше миңа инде ул кирип калган кичкенәдән. Мин бер вакытта да эшләп умарталыкта арып кайтмыйдым. Миңа җал итеп кайта идем. Кай вакытта шулай көннәр буе умарташында иелеп эшләргә кирәк, бөгелеп эшләргә кирәк. Бил турламый, но армыйсың. Шуңа күрә ул минем өчен менә бу эш два в одном булды. Файда да китерде, Күңел рәхәтлеге. Алдым. Күңел рәхәтлеге ала торган эштә дә кай вакыт менә шушы елга кебек кискен ниндидер бер упкын алдында калган вакытлар була. Андый вакытта ничек җайланып китергә? Каян көч алырга сезнең мисалда? Андый вакытлар булды инде. Менә колхозда таралып эшсез калдык. Ни эшләргә белгән юк. Авылны ташлап китәсе килмәй. Шушында 7 бабай әйтеп, менә безнең бөтен бабайларыбыз шушында, әтиләрбез шунда туган үскән, шуны ташлап китәсе килмәй. Шундый вакытларда инде мин бик күп уйлап, семья белән, гаилә белән уйлап инде, әйдә үзебезнең эшне башлыйбыз дип, шушы умарталык эшен, белгән эшне тагын үземә якын эшне, шул умарталык эшне башлап җибәрдек. Менә шу үзеннән үзе Аллаһ Тәгалә юлын күрсәтте булып чыга инде. Аллаһ та үзеннән үзе Тамырыңнан аерылма, шәҗәрәңнән аерылма, үзеңнең булмышыңнан аерылма дигәнне аңлата бит инде. Аллаһка шөкер. Эшне башлап җибәргәндәге вакыт һәм хәзерге вакыт. Әйтәсез бит күңелгә рәхәтлек бирә дип. Шулай юкмы? Электәге кебекме? Әллә тагын да тәмлерәкме? Электәге кебек, ну хәзер умарталыкка миңа сирәгеләгә. Бүтән эшләр, кыр эшләре, бүтән эшләр хәзер малай эшләй, кыз эшләй. Ансы десятовнымда инде сезгә. Дисертациягә. Пешерелмә мәгънәдә әйтсәк. Бала чагыңнан шушы умарталыкта үткән бер көнне искә алыйк әле. Ну, кичерәк чакта әзрәк үзем, буйга кичерәк идем инде, шул безнең кортлар аера торган вакыты, шул бер корт аерды да инде, бер агачтан төшердек шулай зур тубалны инде. Анда кортлар белән тулы иде инде ул шулай. Миңа тапшырдылар моны землянкага, җир астына салкынга куярга. Мин аны төшердем шулай, өскә күтәрдем. Bütün күлмәкләрем күтәрелеп, теге bütün корт үземнең эшкә кертеп китте инде. Шулай куйдым да, аска нитте, шулай 3 кортлар күбәйтеп җыелып бирде. Бер 10-15 чаккандыр ул көнне. Бу көнне онытмаслык булды мине. Башка килмиме марта кызга димәдеңме? Ну, юк инде алай әйтмәдем, кызык, үземә кызык бер тәҗрибә генә булды инде шул. Алар күбрәк нәрсә өчен чыга икән, вакытлары? Алар инде үзләренең йортларын саклап чыгалар, инде үзләренең балаларын саклап. Бал кыртыннан үрнәк алырлык сыйфатлар менә бу тырышлыктан, тәвәккәллектән кала тагын ниндиләр бар? Без белмәгән. Ну, шул алар бик тырыш инде, үзләре бер тәртип белән гел эшлиләр. Тирә-юньне саклап торалар, тирә-юньгә бик алар инде игътибарлы ниле, сизгер бик. Ну, кеше шул умарталардан караса бик күпкә өйрәнә инде, үзен әйтсә. Гаилә мөнәсәбәтләре дә кай вакыт менә шушы әйләнә тирәдәге вазгыятькә бик сизгер була. Менә шушы вакыйтларны урап узыр өчен ниндирәк гаилә булырга тиеш ул? Умарта гаиләсеме иде? Кешеләр гаиләсе. Менә шәхсән сезнең гаилә. Бер-берегезне тыңлап, анда бер-береңне ишетеп, бер тәртип белән шулай ук инде бер-береңә юл куеп, дигәндәй, бер-береңне яратып, хөрмәт итеп эшләү булырга тиеш. Умарталар, балкытлары юл куямы соң бер-берсенә? Куя, ну алар үз эшендә алар бик тату һәм бик тырыш эшлиләр инде. Һәм үзләренә бер-берсенә дә шулай эшли торган корт үзенекен эшли, теге разведкага чыкканы, разведкага гына китә, шулай эшлиләр инде. Все, спасибо, жду.
Спасибо, спасибо. Оqshattığız. Нәрсе тегелем керек. Телефоннар белән үтә инде ярты гомер. Телефон булмаса нишләгән булыр идек? Без элек бер дә эшләмәгәнбез ахры. Дип тә уйлап куям. Анда уйлар да киләме? Андый уйлар да килә. Юк, менә бит инде барырга кирәк булыр, чыгарга теге телефонны шайтта инде күп инде, Аллага шөкер. Замана Замана техникасы ярдәмгә килә. Менә шушы замана техникасы белән генә эш итеп, кырлар маңын ишетергә колакка җае вакыты кала микән соң? Кала, Аллага шөкер. Менә кортлар турысында тагын бер сүзгә килсәк инде, кортлар турысында нинди заманы алга киткән, нинди генә техника юк, нинди генә чит илләрне алсак, кортлар, умарта кортлары күп, берсе дә чәчәктән балны да, нектарын да чәчәк сиркәсендә ала алмыйлар. Кортлардан башка. Аллаһ Тәгалә биргән яраткан. Аллаһ да шулай яраткан кортларны. Кортларның бөтен тапкан әйберләре, бөтен алып кайткан әйберләре һәммәсе дә файдалы. Аның бит әле менә беренче карашка шушы кырларны инде тамашачылар карагачта, сөрелгән кыр инде дип әйтергә мөмкин кайсы бер кеше. Әмма җирнең тәмен анда үскән кеше шушы зәпкә сөрелгән дибез бит инде. Ул җирнең дә матурлыгын, ул җирнең дә җылысын тоя. Бүген бит менә сентябрь ае. Бабайлардан килгән ни бар? Август ае 20%, август сырвой 20%, сентябрь 10%ка уңышны арттыра. Шуңа күрә менә безнең сентябрь аенда бөтен кырлар уже сөрелеп беткән. Умарталык эшеме, җир хасиятеме, һәр юнәлешне җентекләп өйрәнеп эшли Зариповлар. Чит илләргә ялга чыкканда да берәр умартачы эзләп табып, аралашмый, тәҗрибә уртаклашмый калмыйлар. Әмма иң кулайы ата-бабадан килгән ысуллар. Шуңа күрә басу кырларында пишәнен, игенен агуларсыз үстерергә тырышалар. Шәшкәсеннән бал кыртлары җим җыя, ә калганы мал-туарларга табигый чиста ризык. Гафар абый, җир эше белән кызыксынуыгыз умарталык эшен дип алынган 4 гектар җирдән башланган икән. Әйе, шулай. Маллар алгач инде зурай әкрен хәзер 1000 гектарга җитте. Берничә юнәлешне бер юлы алып бару берсе икенчесенә хилафлык китермиме? Юк, алар бер-берсенә булыша гына. Аннары безнең бит инде бер елны икмәк бәясе күтәрелә, бер елны төшеп китә. Шуңа күрә икмәкне маллар аша үзеңдә эшкәртү файдалырак. Шушы кырларны эшкәрткән вакытта, урып җыю чорында, чәчү вакытында руль артына үзегез утырган вакытлар буламы? Була инде, без бергә эшлибез. Аллага шөкер, пенсионер бабайларга хәл чыгып булыша чәчү вакытында. Иҗат төркемендәгеләрнең бер кызыклы сорау барлыкка килде әле. Менә шушы җирләрне ураганда уйлап карасаң, күпме дәүләт бит инде. Нинди хисләр, нинди уйлар йөрәктә һәм күңелдә? Кырларда йөргәндә төрле уйлар килә. Ну кайчандыр колхозлар таралгач, бу кырларда шүбүләне басып киткән иде. Эшкәртелмәй калган кырлар иде. Ул вакытта бигрәк моңсу иде. Ну, күңел йылы иде. Без битендә аны күреп үсмәдек. Без үскәндә кырлар бөтенсе колхоз вакытында сукаланып, чәчелеп, эшкәртелгән кырлар бер ара шулай эшләмәй калды. Менә шул кырларны алып эшләгәч, хәзер күңел сөенә инде. Җир ярасын дәвалаган кеше булып чыгасың инде күпмедер. Зариповлар һәр башлангычны Аллаһка тапшырып ниятләп, айрым бер ярату белән башлап, күңел ялын тыйымлый беләләр. Башкарган эшеңнән файда гына түгел, йөрәккә сихәт алу, үзе бер сәләт, үзе бер сәнгать. Бу атлар белән мавыгып китү, ул бит инде айрым бер өлкә. Минем ул кичкенәдән инде. Ат өстендә йөрдек инде. Атка танып йөрдек. Һәр малайның күңелендә алмачуар аты буладыр инде ул. Шулай. Ул мотоцикллар булганчы, пока мотоциклларга утырганча да мотоцикл биргәнче, башта һәрберебез аты инде. Татар аты булырга тиеш бит инде. Ничектер булар янына килеп китү, шул ук умарта кыйкамланган кебек жал иттирә инде күңелгә ни бирә. Алар бөтенсе чабып киләләр. Алар бит әле айрым игътибар сорый. Айрым игътибар сорыйлар. Умарта кытлары да һәм атлар да бит инде алар җыясыз кешене үз итә. Алар безгә караганда сизгеррәктер. Атлар турында әйтәм, умарта кытлар шулай.
yani indi şunda. Yani indi şunda. Zaripovlar nesil nesebesi turunda söylегәндә, bir генә кем белән шикләнеп булмас дип, юкка гына ниятләп куймаганбыз икән. Умарталыкта Балкортның законнары буенча гына эш итәсезме? Әллә Гафур абыйның законнары да, кануннары да эшкә керешәме? Гафур абыйның законнары дип, ул күбрәк балкортларына хаватырышына карап көйләнәдер инде. Аннары безне шулай көйли инде. Гаиләдә хаватырышы нәрсәгә карап көйләнә? Гаиләдә хаватырышы булай әйтәләр бит инде, бөтен теге гаиләнең җылылыгын, гаиләдәге мөнәсәбәтләрне хатын-кыз күбрәк булдыра диләр. Олай гына да түгел, хатын-кыздан гына да түгел. Ират дөрес булса, анда хаватырышы дөресрәк булыр дип уйлыйм инде мин. Ә сезнең өчен иң яхшы ял ул шушы умарталыктамы? Хәзер әйе. Чын-чынлап, онтылып, ял итә торган. Гафурның бит инде хәзер ул терлекчелек белән дә шөгыльләнә, игенчелек белән дә шөгыльләнә. Эше күп, кешеләр белән эшләргә дә авыр бит инде барыбер. Монда менеп, онытылып ала ул берәр сәгать булса да ял итеп китә инде шулай. Ял иттем дип башларын ял иттереп, ул чыннан да сизәм инде мин. Менә шушында эшләгәндә фақат хатыныгыз белән икәү генә рәхәтләнеп, бөтен дөньясын онытып эшләгән вакытлар бармы монда? Элегрәк, бигрәк тә була иде. Хәзер әзрәк телефоннар машаулый. Элек без килә идек сәгать 6-да эшкә, иртән кичке 6-га хәллек, теге көтү кугач китә идек, көтү кайтырга кайта идек. Менә ул вакытта рәхәт заманнар булган. Беркем борчымый, бер кая бернинди информация белмисең, берничәсен только рәхәтләнеп умарталыкта гына. Хәзер тормышлар әзрәк, нирәк шулында, шау-шаулар. Хәзер алай тәтемиме бик? Хәзер алай тәтеми хәзер күп. Дилбегәне җиңел генә тапшырасызмы улыгызга? Ул бит инде дәвамчыгыз. Аллага шөкер, җиңел генә. Мин көндә монда яратып киләм инде, көндә ашкынып торам монда килергә. Иртәдән килеп, инде кич белән арып кайтсам да, иртә белән барыбер бүтәнчә үземне хис итәм, бер киләсем килә монда. Гел. Нинди булса яңа һөнәргә тотынганчы, мин үзебезнең һөнәргә багышланган юлны сайларга булдым. Менә үзем кулдан сабыннар ясый башладым кәрәс формасында. Бал булса да без аны төрләндерәбез. Гади бал, чәчәк балы, юкә балы гына түгел, крем баллар, шикләүкләр белән. Әтиәнинең менә үзара мөнәсәбәтләрендә аларның ниндидер кытыршылыклары булса да, ниндидер җайсыз вакытлары булса да, кыз бала күңеле күбрәк сизә. Булдымы андый чаклары? Аллага шөкер, әти кырыс булса да, мин аның яратуын тоеп үстем. Әнигә карата да, безгә балаларга карата да, әнинең инде әтигә карата хөрмәте. Минем үземдә әтинең холкы булса да, гаилә тормышында мин иратны лидер буларак күреп үстем. Һәм шул модель инде миңа да якын. Шул чиракта инде хатын-кыз ул бәхетле дә була, күңеле дә тыныч була, гаиләдә уңышларга ирешә ала. Урман аланындагы әкияти умарталыкта үз мәчете дә бар хәтта. Менә безнең иҗат төркеменең игътибарын җәлеп итте. Ояларны шушындай үзенчәлекле формада эшләү, бу бит әле үзе иҗади күңел турында сөйли. Иҗади күңел, кызыксынучанлык инде балаларга, аның бабыяга кебек әкият ниләр белән эшләгәннәр бар. Балалар кызыксына, шуңар дип керешкән берни инде. Шушы умарталык эше белән азмы күпме кызыксынган балалар яшь буында бар икән бит әле. Казаннан да кайталар, районнан да киләләр дисез. Менә бу эш ничек оештырыла? Киләләр инде, алар бит инде кайсы фотосессиягә килә, фотога төшәргә яраталар, матур умарталар янында. Авыл балалары да, Казаннарда килә. Кызыксынучылары бармы? Менә мин шушы һөнәрне өйрәнеп, шуны башлап җибәреп, дәвам итер идем дигән. Бар кызыксынучы балалар бар, Аллага шөкер. Айрым сезгә киләләрме соң? Менә Гафур абый безгә аңлатыгыз инде, өйрәтегез инде. Бар, кортлар сатап инде ел сайын менә алалар инде, теге менә бер генә ятып карыйм әле, икене ятып карыйм әле дип башлайлар инде.
Бар андыйлар күп, хәзер авылда умартачылык шөгыльләнүчеләр күп. Шул бер оядан башлана бит инде Бер ядан башлана инде. Бар нәрсә. Кырлар урап, умарталыкларга манзара кылып, мал-туар торакларына да керә торгач, шактый ара үтелде. Үзләре көндә 100 кат йөргән юллары. Тырышлык кына түгел, көче дә, омтылышы да кирәк. Омтылышлар Зариповлар оясында үскән 7 баланыкы да охшаш. Бу күрешүгә бар туганнар бергә җыелып өлгермәсә дә, әлеге нәселнең 2 ир-егете гаиләләре аша зур шәҗәрәне күз алладык. Аралашыр өчен табын исә Гафур әфәнде белән Ыркыя ханым гаиләсенең яңа гына төзелүче йортында корылды. Килеп туктап, камераларны инде урнаштыруга шушы балалар, бу апалар бездә нишләп йөри, бу абыйлар бездә нәрсә белән кызыксына, нәрсәгә килгәннәр дигән сораулар белән аптыраттылар. Сабыйлар күңеленә җавап итәрлек гамәлләр кыла алганбыздыр дип өметләнәм инде бүген. Умартачылар нәселе дибез икән, мине иң кызыксындырган сорау, күп ашасаң бал да эче дигән бер гыйбарә бар халыкта. Балның да эче булган чаклары буламы? Юк. Бал эче булмый. Ашаган сайын баллы була. Тормышта? Тормышта булыр инде. Пәйгамбәребезнең хәдисендә дә әйткән бит, бер кешене артык яратма, көн килер ул синең дошманыңа әйләнергә мөмкин. Бер кешене артык дошман күрмә, килер бер көн ул синең дустыңа әйләнергә мөмкин дигән. Шуңа күрә һәр нәрсәдә шома белергә һәм алтын урталыкны табырга кирәктер инде тормышта. Бик артык авыр булган вакытларда тешеңне кысып әзрәк сабыр итеп калсаң инде, артык сөенгән вакытларда да шөкер итеп, әлхәмдүлилләх, Аллаһым моны да безгә күрсәттең бу көннәрендә дип шөкер итеп, шулай булганда була буга инде әкренләп. Син умарталыкка барасыңмы соң? Гафур абыйларыңа? Син анда нәрсәләр белән сыйланасың? Нинди күчтәнәчләр бирәләр сиңа? Без ипи алды киттек. Ипине бал белән ашыйсыңмы соң? Син бал яратасыңмы? Синең әти-әниеңнәр кемнәр? Бакыртларын җыялар. Балкыртларын җыялар. Менә бит, Савыйда инде балкыртларын җыясы барын белеп үсә. Туганнарны, шушы без 7 туган, инде берсе арабыздан китте. Әмма ничә умарталык һәрберсен барлап торабыз, эшләгәндә беребезгә беребез ярдәм итәбез дидек. Бу өлкәдә инде Дәвани белән Дәватиның зур өлеше булды дип уйлыйм. Барлык балаларны, киленнәрне алар бер итеп күрделәр. Аларның тәрбиясе, аларның бердәм булыгыз дип, һәрберегезнең үзегезнең эше булсын дип барлап җайлап тордылар. Һәм инде әти-әниләр дә үзара бу күркәм сыйфатларны дәвам итәләр, безгә дә үрнәк инде бу. Менә шушы йортны эшләгәндә дә әле Нурия бер сәяхәт ясап алганда әйтте, менә бу ягын әти проекты буенча, бу ягы әнинеке, бу ягы инде безнең сүзгә дә колак салдылар диде. Колак салган түгел, үзе дизайнерлык эшен үзе башкарды. Үзегезгә менә йортның матурлыгы мөһимме, әллә уңайлылык ягыннан күбрәк карыйсызмы? Күбрәк уңайлыгына ясадык инде. Басым ясадык. Миңа уңайлы булсын, рәхәт булсын, тыныч булсын, җылылык булсын иде. Һәр вакытта балалар тавышы булып торсын. Шатлыклы, сау сәламәт балалар тагын аныклар күрәсен. Сезнең шушы йортны җиткезеп, тамырларына нык итеп беркетеп куюыгыз, ул бик зур игътибарга лаек әйбер. Балкыртлары тирәсендә көне буе кайнашкач, бүген бик кызыклы бер фикер ишеттем мин сездән. Август айы көзгә күчкән чор умарталыкта гаҗәп күңелле вакыт инде ул. Менә минуты секунды белән шул эшне шул вакытта эшләп куярга кирәк. Иртәгә соң булуы бар, дидегез. Һәр гамәлнең үз вакыты бит инде Аллаһ Тәгалә тарафыннан тәгаенләнгән. Менә шушы гамәлләрнең тәгаенләнгән сәгатьләре бәрәкәтле чорга туры килсен иде сезнең. Чөнки һәрбер эшегез, һәрбер гамәлегез шәхсән менә миндә генә түгел, безнең иҗат төркемендә дә зур хөрмәт уятты бүген. Шушы шөгыльләр, шушы эшләр барысы да дәвамлы булсын. Һәм
шушындый һөнәрле гаиләләр белән, баллы телле гаиләләр белән күрешүләр әле насыйп булсын иде. Ә сезгә бал кыртлары кебек гөжләп торган тыгыз вакытыгызда безгә әз генә булса да күңелгә сихәт бирә торган мизгелләр булып бирә алуыгыз өчен бик зур рәхмәт. Һәрберегезгә. Үзегезгә бик рәхмәт. Юк дигәннән ара ярар дип төшергә ризалашканыгыз өчен рәхмәт.